Сәлам дуслар, Showbiz тапшырында махсус чыгарылыш. Без бүген сезнең белән изге вәли бәйрәмен билгеләп узачакбыз. 10 чибәр кыз арасыннан без иң матурын, иң акыллысын сайлап алырга тиеш булачакбыз. Һәм ул сайлаган кыз безнең төп героебыз белән кинотеатрга махсус кино карарга барачак. Арткы рәтләрдә алар мәхәббәт ул йөрәк эше 2 фильмын кинотеатр Мирда бергә булачаклар. Әйдәгез, сайлап алабыз бергәләп. Дуслар, әйдәгез төп герой белән танышыбыз. Популяр артист, Татар җыры фестивале лауреаты, ТМТV каналының алып баручысы, җырчы егет, сәяхәт итәргә ярата, атналар буе фитнес-клубта үткәрә, ризыклар пешереп, төрле экспериментлар үткәрергә ярата, племянниклары белән күп вакытын үткәрә. Балачактан тыкымлы атлар комплексы булдырырга тели. Ранил Нуриев, әйдәгез бергәләп каршылыйбыз. Сәлам Ранил, ничек синең кәйфләр? Сәлам Дамир, кәйфләр бик яхшы. Ниһаять менә шушы шоуга килеп җиттек, Аллага шөкер. Һәм чын дөресен әйткәндә, бу шоу минеңа беләсем интуициямны, үз күңел тойгыларымны, үземнең күңел кичерешләремне сынап карарга булышыр дип өметләнеп калдым. Ранил, синең өчен 10 кызны әзерләп куйдык. Менә сиңа инде бүген аларны сайларга кирәк булачак. Күңел белән тышкы кыяфәтен син аларны күрмисең. Шуның өчен хәзер инде аларның әйберләре буенча, әзерләгән әйберләре буенча интуицияңны тикшерергә кирәк булачак. Син әзерме? Мин әзер, мин аларны сизеп торам инде, менә артталар торалар минем. Кызлар, сине сизәләр, алар да сине күрәләр. Бер минусы гына бар, син аларны күрмисең, алар сине күрәләр, бөтен арты ягыңны күбрәк күрәләр. Ранил, сиңа тапшыру барышында бер генә мөмкинлек биреләчәк. Син безнең кызларны 3 секунд эчендә карап өлгерә аласың. 3 секунд. Әйдә 5. Юк, 3 секунд. Аның безнең тәртибе бар, шуның өчен җитми бит вакыт 3 секунд. Алар 10. Ярый, әйдә. Әйдә. Безгә бит кыяфәт мөһим түгел, шуның өчен 3 секунд сиңа җитәчәк. Әйдә, күзләреңне йом, мин сине торам. Әйдә. Аш. 1, 2, 3. Ох, юк, булды. Алар шуннан да күп. Кемдә булса да истә калдырды. Юк, инде кая 3 секунд. Әйдә тагын бер кат. Калмадымы? Юк, калды. Булды, Менә бу якта озын күлмәкле кыз, чөнки мин озын күлмәк кигән кызларны яратам. Әйе, аны бер генә кызның шундый озын күлмәге. Фу, әйдә 3 секунд. Кызыл күлмәк бар иде монда. Кызыл күлмәк бар иде. Юк, бар идеме, юкмы? Бар иде. Всё. Булды. Бетте. Хәзер инде мин сине шул кызлар белән таныштырачакмын. Демәк, Ранил, хәзер сине таныштырып узам. Беренче катнашучы Резидә Җәләлетдинова, Казан шәһәреннән 20 яшь. Психологка укый, кичкенәдән укытучы булырга хыялланган. Минуслары күп сөйләшү һәм кирелек, уйланмаган гамәле, берничә көн эчендә җыенып, дуслары белән Абхазиягә китү. Соңгы мөнәсәбәтләре ярты ел элек булган. Айсылу Хабибуллина, 20 яшь, Казан шәһәреннән. Энергетик университеты студенткасы, кибетләр буйлап озак йөрергә яратмый. Нәни чагында зур Барби курчагы ясе булырга хыялланган. Айсылу пунктуаль кеше. Соңгы җитди мөнәсәбәтләре 2 ел элек булган. Айгөл Ибатуллина, 21 яшь. Яршаллы шәһәреннән. Администратор булып эшли. Фитнес белән шөгыльләнергә, чаңгыда шуырга, велосипедта йөрергә ярата. Әрләшергә яратмый, ләкин кирәк вакытта сүзсез калмый. Аның махсус сыйфаты югай бердән зур проблема ясау. Лилия Талипова, 20 яшь, Яршаллы шәһәреннән. Музыка белән шөгыльләнә, җырчы булырга тели. 1 ел элек егете белән аерылышкан. Ранилнең җырларын тыңларга ярата. Алина Сөләйманова, 23 яшь, Казан шәһәреннән. Эш урыны иҗади лаборатория, хинди бийләр белән кызыксына. Балачак хыялы мәче тоту. Алинаның сүзләре буенча идеаль егетләр бу дөньяда юк. Зилә Нәҗмиева, 20 яшь, Казан шәһәреннән. Иҗат һәм сәнгать белән кызыксына. Волейбол уйный, җырлый, инглиз телен өйрәнә. Иң яратмаганы талашу һәм бәхәсләшү. Былтыр клипта төшү хыялын чынга ашырган. Бар нәрсәне уйлап эшли. Соңгы җитди мөнәсәбәтләре 3 ел элек булган. Дарина Хабибуллина, 21 яшь, Казан шәһәреннән. Ветеринарлыкка укый, музыка белән кызыксына. Минуслары ялкаулылык һәм үзсүзлелек. Дарина татарча концертларны бер кайчан да калдырмый. Аның сөйгән яры иҗади кеше булырга тиеш. Зөлфия Зиядуллина, 20 яшь, Казан шәһәреннән. Студентка, җәй көне велосипедта йөрергә, кыш көне чаңгыда шуырга ярата. Музыкант яисә җырчы булырга хыялланган. Минусы түземсезлек. Миләүшә Имамназарова, 24 яшь, Казан шәһәреннән. Турагентствода эшли. Балачак хыялы дөнья буйлап сәяхәткә чыгу. Үзен балалар кебек бер катлы дип саный. Яраткан төсе алсу төс.
балаларны яратучы романтик егетләр ошый. Гүзәл Әхмәдинова, Казан шәһәреннән 24 яшь. Күлмәкләр һәм эшке кием салоны хуҗасы. Бер төрле эш эшләргә яратмый. Бала чакта кулинар буласы килгән. Уйланмый эшләнгән гамәл. Бу тапшыруда катнашу. Уңышка ирешүчән максатчан егетләрне ярата. Рәне, кайсы кызны истә калдырдың? Кайсысы сине кызыксындырды? Әйт әле безгә. Шулай иттереп, син кызлар турында сөйләгәндә, исемнәрен менә Айгөл, Лилия, Дарина, Зилә, бөтенесе исемнәре барысы да матур, чыннан да. Резидә барысы исемнәре матур. Менә Айгөл дигән кызны истә калдырдым. Спорт белән шөгыльләнергә ярата, сәпиттә йөрдә ярата. Чөнки мин җәй буе сәпиттә йөрим үзем. Белмим, әллә мин син сөйләгәндә уйланып китәмме шунда кай вакытта гафу итерсен, кызлар гафу итегез. Барысы да бик кызыклы характеристикалар, бик кызыклы теге белән нәрсә белән алар мәшгуль, алар минем күңелгә бик ятышлы. Болай менә хәзергә әйтә алам, менә беренче кызны истә калдырдым. Калганнары беләсеңме, син алар турында сөйли башлыйсың, мин тизрәк күрәс килә. Шуңа күрә бераз генә түзеп тор инде хәзер. Түзеп торам. Без башлап түзәм, тизрәк. Башлап җибәргә син бер әкрен генә кызлар белән танышып барачаксың. Ләкин кызганыч, син күргән кызлар әкрен генә төшеп китәчәкләр. Иң төп җиңүчене син инде күрә алмаячаксың. Ахырда гына инде, ахырда бераз генә сабыр итәргә кирәк булачак, сиңа тырышырга кирәк. Шуны әйтәсем килә, бу конкурс буларак бар кызлар үзләре дә инде тырышып әзерләп килгәннәрдер, чөнки бу конкурс һәм мин бу конкурста бик объектив булырга тырышырмын. Әйе. Чынлап. Кешенең аяк киеменә карап, фасонына карап, кешенең характерын белергә була. Кызлар сиңа менә монда аяк киемнәрен әзерләп куйганнар. Хәзер аларның нинди икәннәрен без синең белән бераз шамалыйбыз. Сиңа хәзер сайлап алырга кирәк булачак. Кайсы аяк киеме сиңа ошый, кайсы аяк киеме сиңа ошамый. Менә ошамаган аяк киемнең хуҗасын без уеннан чыгарып төшәчәкбез. Көрәштән китәчәк. Менә монда безнең шундый бер матур летний җәйге вариант. Бу безнең босоножки. Кичкенә аяклы. Зур түгел бит инде. Размеры. Размеры юкмы? Шундый миниатюрный кыз булырга тиеш бу. Бик җиңеллекне ярата торган, чөнки бик җиңел аяк киеме. Җәйне ярата белер бу кыз. Характерына килгәндә, бу әйтәм бит, бу бик җиңел, күңелле, шундый позитив булган. Легкий, теге җил шикелле, җиңел генә, күбәләк шикелле шүбер торган. Бу урамга чыкканда, дуслары белән кинога барганда, ресторанга, клубка барырга киемидер. Җәй көне бәлки киядер клубка. Кичке вариант дип әйтергә була. Кичке вариант. Элегант кыз булырга ошаган, бик теге төпле, бик серьезный. Серьезный, әйе. Мен бит аны килеп күрдем. Бу аяк киемене син зрәгә күрмәгәнсеңдер инде. Спорт белән дус. Спорт белән дус кыз. Шулай ук спорт белән шөгыльләнә. Бу кызны бер шиксез калдырабыз. Ул барысына да аерылып тора. Барысына аерылып тора һәм бик кыю не ясаган бу теге. Бәлки ул белмәгәндер. Кайсынап килергә. Кайда белесең? Бу кыз дискомфорт булуын яратмыйдыр дип уйлыйм мин һәм әбисен ярата бугай бу кыз. Я әбисен аяк киемен. Син бу әбиләр аяк киемен дип әйтмәкче буласың, дәме? Ну, менә чын дөресен әйтәм, хәтта минем үз апам белән сеңлем дә менә мондый балеткалар килгәндә мин аларны гөлсүгәм әйтәм, ник киясез, сез бит хатын-кыз, шундый затлы матур аяк кием кирәк. Болай җиңеллек ягына килгәндә миңа калса бу кыз бик җиңеллекне ярата, бик шундый хәзер әйтәм, бик шундый гади. Тагын бер лабутыныйга ошаган аяк киеме ничегрәк сиңа? Бу җәйге вариант, әйме? Җәйге вариант аяк киеме, гомумән миңа мондый якты төсле аяк киемнәр ошый. Димәк, бу кызның характеры шундый җиңелчәгә булырга тиеш. Һәм астында күрәсезме шундый матур гына бизәк бар. Зәңгәр су төстә төшкән. Әйтәле менә, син үзең хатын-кызлар аяк киеме кигәнең бармы кайчан булса да? Шундый сорау. Хатын-кызлар аяк киеме киям юк. Гомумән менә мәктәптә укыганда хатын-кыз спектакльдә хатын-кыз ролен уйларга туры килде, ләкин шунда да үземне аяк киемне кидем, чөнки итәге зур иде. Әйтәм, нәрсә? Ошадымы сиңа хатын-кыз роле? Юк. Шамады, авыр хатын-кыз ролен уйларга. Бу кыз бик озак уйлап тормаган бу нәрсә.
Әллә үзе киеп килгән Әллә үзе салып кына килгән, дигән бәлки бәлки ул шулай тырышкандыр, менә аяктан ук салып бирәм дә сиңа, мә, сизеп тоеп ал дип. Менә бу аяк кемнәр- аяк бөтен кимнеңа җирдә. килеп күргә ошады. Лабутены. Әйе, кызыл аяк асты аяк кызыл, үзе шундый Лакированный әле ул, кара. Әйе, үзе матур шундый зәңгәр темный. Менә аларны менә бергә куярга була. Бу кыз теге авырлыкны ярата бугай, теге аягын бер аяклары көчле бура теге. Үзен җәберләргә ярата бугай. Җәберләргә яратар. Әйе. Әйдә булай Тизрәк, иттереп калдырабыз. тизрәк. Менә булар бөтенесе кала. Бу кала, бу әлбәттә инде сәпиттә йөрәчәк. Бу кыз минем белән әгәр дә Минем уйлавымча әбиләр әйе, әбиләр кызганычка каршы, ләкин мондый аяк киеме гомумән яратмыйм. Әлеге балеткаларның хуҗасын Резидәне без монда чакырабыз. Резидә, рәхимет. Резидә, ни өчен менә бу аяк киемне сайларга булдың? Мин уңайлы аяк киемнәр яратам, шуңа күрә гел-гел һаман ашыгу рәвештә яшәгәнгә, шуңа күрә. Күп йөрисең. Әйе, нәкъ шулай. Ранинне менә ниһаять күрдең. Кызганыч түгелме? О, кызганычка килгәндә. Иң зур кызганыч ахырга хәтле танышып таманга. Вот. Шулай. Алайса сиңа контакте дусларга кер һәм аралаш. Әйтмәкче дә идем, бәлки монда танышып танышып. Реаль тормышта. Берәр ничек килеп чыгар алырсың, белмим. Дуслар, без Резидә белән саубуллашабыз һәм алдагы раундка күчәбез. Икенче раунд. Тәмле тамак. Синең өчен десертларны әзерләдек. Хәзер сиңа аларны авыз итәргә кирәк булачак. Эх, Сер итеп ачам. Менә бу десертны сиңа махсус әзерләгән бер кыз, ул миңа килеп әйтте алдан. Монда бары тик аксымнар гына. бу Диета әзерләгән. буенча, әзерләгән әзерләгән, диетада булган кешеләр өчен. Ул сине белә, спорт белән шөгыльләнгәнеңне. Молодец. Моны син өйгә кайтып китерсең үзең белән. Биреп Яисә җибәрсәң без алып кайтам. ашарбыз. Так. Ага. Осталыгы бар бу кызның. Молодец. Рәй, чираттагысын авыз итеп кара. Тамашачылар телләрен ялап утыралардыр инде, монда шундый тәмле. Тамашачылар түгел, минем дә ашыйсым килә монда. Шундый тәмле кызлар үзләре чибәр и ашауларда шундый һәм дә ашауларда бик тәмле. Син монда сактырасың әле. Шадаксың. Монсы ошады чөнки монда җиләк җимеш күп. Бер сочный инде бу. Нәрсә икән бу? Кара әле менә моны ватып кара. Батып карыйбызмы? Әйдә. О, сөргәннәр моны бик шәп иттереп. Одеялга. Монсын ашамыйм чөнки мин шоколад ашамыйм гомумән. Алла. Менә Менә монысын күрсәт инде син безнең тамашачыларга. Синне ялып килгәннәр. Белгәннәр. Бу матурлыктан бирә бик тәмле әле бу тор. Монысы йөрәк формасында, дуслар. О, яратам дигән бу кыз. Менә чираттагысы бусы да бик матур. Күбәләкләре ашый торганмы икән? Бу кыз Кап кара әле. теге Менә юк. Ансы калып карамыйм. Бу кыз теге җәйге басанышка кызы түгел микән бу? Менә бу кыз беләсезме, алып килгән варенье. джемдер ул. Вареньеме, джемме білмейм, бұл ғұммен мен әни яратқан, әни ясаған вареньеларны ашауға бик яратам. Шуңа күрә вареньега плюс. Менә килен булса сиңа гел варенье пешерәчәк инде. Тәмле, Менә монда клубникасы да бар. шүнгән. Ну син кап кара. Ғұммен менә бу конкурс менә нәкъ шусы бик авыр, чөнки барысы да бер төрлерәк ашау, барысы да теге баллы. Ләкин Син торганнары бармы? нәрсә дип әйтим. Монда бөтенесе баллы һәм матурлыкка Мин караган. белмим, ләкин менә шоколад яратмыйм, менә шуңа күрә шоколадны кызганычка каршы. Бу десертның хуҗасын Гүзәлне чакырасы килә безнең янга. Рәхмәт. Сәлам Гүзәл. Үзең ясадыңмы әйт әле менә адресен. Сүзләр юк. Конкурс кабылгач матур итеп эшләргә тырышкан идек. Әйе. Кем Кызганычмы? кызганыч. Юк, Кызганыч. чыннан да ул бит минем шоколад яратканды белми, шуңа күрә Син икенче юлы Instagramга тагып куй. Шоколадлы әйберләр гомумән ясамыйм дип. Гүзәл, Алайса рәхмәт. килә ашамлыклар синең янда. Рәхмәт Гүзәл. Гүзәл белән саубуллашабыз, без инде алдагы раундка күчәбез. Киттек. Ашап алгач Ранилгә кызу булып китте. Без сезнең белән 3нче раундта. Синең идеалың. Хәзер сиңа Ранил менә шушы фотосурәтләрне карап, аларның безнең кызларның кумирларын карап алырга кирәк булачак. Беренче кумирны ачабыз. Безнең монда Гела Месхи. Шундый бер популяр актер инде. Кара Ничек комментировать итәсең? чәчле егетләрне шундый теге брутальный иратларны ярата торган кыз дип уйлыйм. Алдагы вариант Ага. минем аңлавымча
Бу әтиседер. Аны Әтисе бу Бурат кыз өчен Ильич. инде әтисе һәм Әтисе. әнисе кумирлар булып тора. Бик олы йөрәкле, олы күңелле кызга охшаган. Леонардо Ди Каприоны бөтен дөнья ярата. Шуңа күрә бу кыз лирик киноларны ярата дип уйлыйм. Чөнки Титаникны яратадыр дип уйлыйм. 100%. Безнең монда бу фотосурәттә кем икән? Бу фотосурәтне сразу алып калдырсак була. Тупает, Ай, ай. тупает. Алдагы фотосурәттә безнең кем икән? Танысыңмы? Әйе, Егор Крид. Егор Кридны бик күп яшь кызлар ярата. Сине яраткан кебек. Бу кызга бер 20 яшьтән артык түгелдер дип уйлыйм, белмим. Бик стилистиканы ярата торган кыз, бик моданы ярата торган кыз ашан. Шулай дип әйтә алам. Чөнки Егор Крид үзе шундый. Алда заман белән бер аякта бара торган егет. Алдагы фотосурәттә безнең кем? Әйе. Тагын син. Тагын мин. Станислав Бондаренко. Әйе, актер. Бу кыз шибәр егетләрне ярата, актерларны ярата. Соңгы претендент безнең. Ул булса инде Татар эстрадасының популяр җырчысы, Башкортстанның популяр җырчысы Ришат Төхвәтуллин. Бик мәгънәле җырлар ярата, бу татар җырларын, безнең халык җырларын ярата дип уйлыйм. Шуңа күрә Куеп тор. респект. Гомумән, менә чын күңелемә әйтә алам, кемне мин үзем бик үк өнә бетерә алмыйм, кем миңа үземә кумир түгел, кемнең күргән кумир. Кумир дип әйтә алмыйм. Менә белмим инде ничек менә бу ике бу сүрәткә ничек килергә әйтә алмыйм, ләкин менә sorry. Менә бу фотосурәтнең хуҗасын чакырасы килә. Айсылу, рәхим ит безнең аңа. Шуннан да бик Сәлам, яшь кыз. Әйе, бик шибәр. Айсылу, ни өчен Егор Кридны сайладың? Чөнки аның җырлары бик популяр, заманча. Мин иртән бизәнгәндә аның Бигуди дигән җырын тыңлый, бизәнеп, рәхәтләнеп, кәефләр белән универга барам. Ләкин сиңа бүген Егор Крид ярдәм итмәде. Һәм без синең белән саубуллашабыз. Дуслар, Айсылу белән саубуллашабыз һәм без алдагы раундка күчәбез. Киттек. 4нче раунд. Утрауда иң кирәкле әйбер. Кызлар синең өчен 3 әйбер әзерләделәр. Алар уйлавынча утрауда иң кирәкле әйберләрне алып килгәннәр. Сайлыйбыз, карыйбыз һәм иң акыллысын сайларга кирәк булачак. Әкем инде практик яктан дөрес килмәгән. Шул кыз белән саубуллашачакбыз. Башлыйбыз әйдә. Бу теге без икәү генәме утрауда? Кем без аның белән икәүдер инде утрауда? Әйе, шул кыз белән икәү булса, Без икәү бераз генә фантазияны кушып җибәр. Фантазия без шул кыз белән икәү Бу утрауда әйберләр сиңа ярдәм итер. Әйе, ярдәм итә. Син нәрсә, иң мөһиме? Моннан башлыйбызмы? Сөйләшә карый башлыйбыз. Киттек. Утрауда бу кирәк булачак. Монсы пычак, мондый компасы да бар. Кирәк әйбер. Вино юк, әлбәттә. Шуңа күрә шәрәф Кокос ашырга була, Кокос ашып була. Китап. Китап нәрсәгә икән? Китап. Китап укырга гына вакыт калыр, әйеме? Юк инде бел. Ну, минем белән күңелсез булыр микән ни? Менә белеп алаксыз ул китапны. Укырга ярата бу кыз. Әйдә менә монда күчик. Ага. Менә бу төп ләзәлән кара менә. Мине ашатачак бу. Үзе кисәчәк. Теге нәрсә ул? Барып Балык тотачак. балыгын тотачак. Молодец. Бик төпле кыз бу. Син әле уйлап бетермә, ул инде Монсы. эзләп килгән. Фанат нәрсәгә кирәк булыр икән бу? Караңгыда Бар кеше юк анда. бер-беребезне күрергә. Кеше юк. Сәгать. Сәгать вакыт карага. Минем белән вакыт кирәкми, кара. Кирәкми. Үзем әйтеп торам Монсы вакытны. безнең шырпы. Монсы шырпы кирәк әйбер шуңа күрә. Кызык бу кызның, ләкин киттек. Күзлек Менә бераз уйлап кара Мине нәрсә күрер икән бу. өчен. Юк, дустым. Бу бу инде шул ут чыгаргадыр инде. Ай. Я бу кыз үзе күзлек кия микән? яисә инде -5. Бәлки юк, буның күзлеге Ничә? әйбәт. Шуңа күрә Монсы нәрсә флешка мәллә бу? Флешка бит бу. Музыка тыңлап утырырга. Шунда флешка. Зажигалка. Бу ни? Бу плеер. Плеер туслар. Наушнигы коясыңыз. Наушнигы. Кирәк наушнигы. Ул кабыза әмин җырлыйм. Башы кызның. Шырпы кирәк әйбер. Флешканы кайсы җиргә тайгасың койса? Белмим. Менә соңгы кызыбызның әйберләре иң кирәкле дугалар алган. Бу кыз менә белмим ни өчен дуга, бәлки Ходаем мине коткар тизрәк Ранилдән. Худайга ышана. Худайга ышана торган кыз, бик төпле кыз. Ләкин бу аптечкада алырга аптечкасы да бик кирәк әйбер. Әлбәттә утрауда нәрсә булмас һәм яндыргыч. Ут турында да онытмаган. Ранил, әйдә инде сайлап ал, кайсысын сайлап аласың, шул кыз белән саубуллашачакбыз. Әйдә менә монсын.
Ранил сайлап алдың, менә бу әйберләрнең хуҗасын чакырасым килә. Зөлфия, рәхимит безнең янга. Синең акчачаклар китабы һәм инде зажигалка белән Сәлам. пычак хуҗасы. Ну, шул утрауда укырмын инде үзем генә. Үзең генә китәсең инде утрауга. Әйе. Сен үзең генә китерә җыендың. Минем белән Кызганычмы юкмы, менә дөресен әйт әле. Ранил белән Ранилне калдырып китәсеңме инде? Кызганыч түгел, юк. Рәхәтләнеп китәсең син безнең уеннан. Китап укырга китәм. Ярар, алайса, Зөлфия китап укый тора, ә без алдагы раундка күчәбез. Бездә 5нче раунд. Элемтәдә. Сиңа без телефоннарны әзерләп куйдык. Кызлардан җыеп алдык. Хәзер инде телефонның кыяфәтенә, тышкы кыяфәтенә карап, кайсы телефон сиңа ошамый, шул кыз белән саубуллашачакбыз. киттек. Әйдә, менә Моннан башлыйбызмы? беренче телефон алабыз. Бу кыз чехол киертми, әйберне теге мен бит инде үземдә чехолны, телефонны чехолларга киертеп, әйберләрне теге ябыштырып бетереп бузылмасын дип. Бу теге, беләсезме, җиңел карый бергә. Димәк, кыз Үзем алган мал түгел, адамны кыжыл түгел. Я үзем күп акча эшлим, үзем алам. Менә бу бик Менә матур. монысы миңа бик ошый. Бу шундый матур. Үзе бик шибәр кыз булырга тиеш. Бу Үзе бик матур. Иҗади кешегә ошаган, әйме? Телефоны зур. Ул зур түгел микән бу кызның? Үзе дә зурдыр әле. Шулай бу Чехолны кара. Әлбәттә бу кыз алтынлы. Алтын төсләр яраткан. Бриллиант та бар әле. Мондай ялтырап кына тора, ялтырап торган төсләрне яраткан кызлар инде ул әлбәттә үзендә бик карый торган. Үзләрен яраталар. Шундый инде бик бу Ташлар белән матур ташлар. Менә, пожалуйста. Кыйла инде. Кыйылда. Син үзең шундай әйберләр яуштырмыйсыңмы? Юк, Стразиклар. Нәрсәгә? Киемнәргә. Бу кызның телефоны Син маркасына карама, матурлыгына маркасына кара. карыйм, матурлыгына карыйм, бу шулай бизә бетергән, үзендә ул бик бизә йөрергә яратадыр бу кыз. Шуңа күрә тырышкан, ләкин менә Дизайнер сәләте бар акчасы бу кызда, әйме? Алыштырырга кирәк. Иштәсеңме? Шулай бугай. Монысы практик кешегә ошаган. Җитди шундый. Офиста эшли бугай. Бу офиста эшли, бик теге эшчән кыз. Теге карап тормый. Акчасы ничә сум икән тикшереп кара әле. Номерында. Номерны алып аласың. Алып калам, үземнекен язып кертә алам. Менә монысы оригиналь минемчә. Миңа ошады бу безнең телефон, тамашачыларга. әлбәттә үземә дә ошады. Шундый оригиналь, күзлек төшкән, мәче төшкән. Крот дип әйтсәң. Шулай ук теге бер төрлелектән китә торган кешегә ошаган, кызык кеше ошаган. Иң начарын сайлап ал әле. Иң. Сиңа ошамаган инде. Менә бу телефон Матур бит инде, ник инде алай дисәң? матурлыган, ләкин менә кыелып төшкән. Әлеге телефонның хуҗасын чакырасым килә. Алина, рәхимит безнең янга. Үзең ябыштырдың менә бу стразикларны. Әйе, үзем. Нигә алар кыелдысың? Уфада алган идем һәм Казанда тапмадым шундыйларны. Миңа да караса инде шундый шибәр кыз инде. Ранил ошыймысың сиңа? Әйе. Кызганычмы? Кызганыч. Дуслар, без Алина белән саубуллашабыз һәм алдагы раундка күчәбез. Залда 5 кыз, артта 5 кыз. Без уенның уртасында. Хәзер син, Ранил, 6нчы раундта кызларның тавышын ишетәчәксең. Ләкин аларның тавышлары үзгәртелгән. Хәзер сиңа матур итеп аларны тыңларга кирәк булачак. Ни өчен син аларны сайларга тиеш? Ранил, игътибар белән тыңла, синең өчен Лилия. Нурия, мин синең иҗатыңа бик гашыйк, син бик матур җырлыйсың. Син үзең дә кешелекле кеше, матур, симпатичный. Алдагы кыз Зилә, рәхимет. Минем елмаюым бик матур. Мине күргәне бар, аның җырына килеп төшкәндә мин концерт оештырганда катнашкан идем. Дарина әзерләнә һәм без аны ишетәчәкбез. Син мине сайларга тиеш, чөнки мин булачак ветеринар. Хыялларыңа бергә җитик. Молодец, Миләүшә. Минем исемем Миләүшә. Мин шарай мине сайлар ул, чөнки мин интуитив рәвештә сизәм аны һәм безнең уртак кызыксынуларыбыз бар, хыялларыбыз бергә тормышка ашыра һәм минем тавышым бик матур. Айгөл, рәхимет. Ранил, син мине сайларга тиеш, безнең бик охшаш якларыбыз бар. Мин синең шулай җырларыңны яратып тыңлыйм һәм племянниклар белән бик күп вакытымны үткәрергә тырышам. Тавышлары Бөтенесенекедән бер төрлерәк. Мультфильмдагы сыман. 4нче номерлы кызны. 4нче номерлы кыз астында Ялгышмаса Миләүшә. Миләүшә, Түгелме? син дөрес әйтәсең. Миләүшәне Миләүшә. безнең янга чакырабыз, Әйе. борылмыйча гына. Әйдә, рәхимет Миләүшә. Шәрикне дә Алдымы? үзең белән Сәлам, алып китерсең.
конкурслар кызык болду. Менимче кызларга да ошады, Ранилге да ошагандыр. Ранилге бик авыр булды. Ранилге бик авыр сезне сайларга. Мен билмейм, 10 кыз арасынан ничек түзәдер әле барыбер. Келемисеңме? Авыр. Держится. Юк, калемим. Ә без Миләүшә белән саубуллашабыз һәм инде алдагы раундка күчәбез. Киттек. 7-нче раунд. Йөрәк ачкычы. Синең йөрәгеңне кайсы кыз ачала икән? Без сиңа 4 ачкыч әзерләдек. Шул ачкычлардан иң ошамаганын сайлап алырга кирәк булачак сиңа. Монда 4 ачкычка бикләнгән квартира дип әйтергә була. Домофоны да бар. Ишек шәп бу кызның. Кара әле. Домофоны да бар. Почта ачкычы да бар. Байдыр улай мәйберләре дә күптер. Бу кыз бик теге ничек дип әйтим. Өйгә кергәндә теге почтасында карап керә торган Хази. әйбәт ачкыч миңа ошый бу. Менә бетне. Менә бу иң шагын ачкыч. Җибәрсә бу өй беләнме, квартира белән яши микән? Бу квартирадыр бу. Мөгаен квартира микән дия. Өйгә шаган бу, өйгә. Чөнки домофоны юк, домофоны юк. Монда 2 домофон. Монда 2 домофон. Запастат гелбитне бер запастат торган кыз. Монсы бик матур шундый. Менә Бизәлгән. Йөрәк ачкычы. Ләкин шуны әйтәсем килә, менә мин үземә шәхсән үзем ачкычтан нәрсәдер теге эләккән брелок диләрсең, анда белән яратмыйм. Син ачкычны сайлап алдың. Хәзер инде аның хуҗасын чакырасым килә. Лилия Рәхимит безнең янга. Ачкычыңны ал, яисә инде безгә калдырасыңмы? Мин алып китәм инде. Шибәр кызлар китә. Кызганы чакырсын сиңа. Каушыйсың да. Каушыйм, каушыйм да инде әзрәк. Кара күземә генә. Инде бу бары тик конкурс кына. Мин инде үземнең булган бүтән данларымны күрсәтәсем килде дигәндәй. Бу ярый, уңышлар телим сиңа. Дуслар, без Лилия белән саубуллашабыз һәм инде алдагы раундка күчәбез. Дуслар, бездә 8-нче раунд. Яраткан мульт герое. Кызлар сиңа үзләренең мульт геройларын әзерләделәр. Беренчесен ачабыз. Барыбызга да таныш булган Disney мультфильм геройлары. Бу матур кыз һәм чудовище. Тиз генә әйтеп үтәм, бу кыз бик мәхәббәт җанлыдыр дип уйлыйм. Әгәр дә аңа шушы мультфильм геройлары ошый икән, лириканы ярата. Ират матур булырга тиеш менә. Менә иратлар шушыннан чибәррәк булса ярый. Маймылдан әзрәк кенә матур булса шул җитә инде. Икенче вариант безнең монда нәрсә ясалган? Балачакта да бик яратып карый идем мин бу мультфильмны. Күп әйбергә өйрәтә торган мультфильм дип әйтергә була. Әйе, үзе дә бик истәлекле, матур төшерелгән. Минем уйлавымча балачактагы бик теге яратып караган мультфильмдыр бу кызның. Шулай булырга тиеш инде ул. Әйе. Алга таба дәвам итәбез һәм безнең Беләсеңме син моны? Әлбәттә инде беләм. Әлбәттә, чөнки минем үземнең дә 2 племяннигым бар. Алар белән карыймы белмим. Аннан соң да менә чын дөресен әйтәм, интернетта шушы мультикның бөтен серияларын үземә компьютерыма күчереп, ял буе бер көнне шушы мультикны карап Син утырдым. минем кебек икән. Мин дә шул мультфильмны бик карарга Чын яратам. дөресен әйтәм. Бөтен серияларын карадыңмы әле? Бик кызык һәм безнең Россия мультипликаторлары бик зур эшләгәннәр. Молодцы. Рани, аңлыйсыңмы? Аңлыйсыңмы? Мәхәббәт Хәзер 2 генә. 2 генә. Кыз Мәхәббәт калачак. темасы шуңа Сиңа сайларга кирәк. Уйламыйча менә бу кызны калдырам. Һәм менә бу Кызганыч. фотосурәтнең хуҗасы безнең уенны калдырып китәчәк. Рәхимит безнең янга. Ни өчен менә бу Сәлам. мультфильмны сайладың? Белмим, яратып карыйм. Ну, була Мин дә яратып карый идем. Яршалыдан килеп җиттең, кызганыч түгел менә шулай. Ахырга кадәр килеп җитеп, уенны калдырып китәсең. Финал бит инде уже хәзер. мондай чакырулары инде үзе бер ни иде минем өчен. Без аны 2 ел көтәбез иншалла. Килеп кенә җитә алмый. Концерт белән. Минем Менә хәзер сиңа менә шундый мөмкинлек бар, Ранилне үзеңнең авылыңа, шәһәреңә чакырырга мөмкинлек бар. Калабыз инде, әйе. Нигә карабайт инде? Көтеп калабыз. Курка бу гал Ялым беттеләр кызлар. Ялма. Король Лев мультфильмын яратучы Айгөл белән без саубуллашабыз һәм алдагы раундка күчәбез. Дуслар, бездә соңгы конкурс. Бу конкурс барысын да хәл итәчәк. Ранил кайсы кызны сайлар икән? Хәзер без моны беләчәкбез. Ранил, сиңа Әйе. хәзер менә шушы масканы кидертәчәкмен һәм кызлар сине үбергә тиеш булачак. Һәм инде кайсы үбешү сиңа ошаячак, шул кыз безнең белән калачак. Ул синең белән кинога барачак. Киттекме? Әзер. Ранил, кайсы яктагы кыздан беренче үптерәсең?
Ул якта кызга бик повезло дип әйтим. Мин гел уң якта не сайлым. Бетне бер уң кул белән эшлисең, уң якны сайлыйсың. Шуның өчен Зилә, әйдә рәхимит. Охо! Йөрәкләр жужуйт. Ага, Нормально? нормально. Бик нормально. Дәринә, әйдә хәзер сиңа да вакыт килеп җитте. О! Дөрес әйтәм, бу ширгә бик яратам, шуңа күрә сул якта кыз бик Сулы. Әйе. Шуңа күрә Сул якта кызга син инде беренче урынны бирәсең. Сиңа хәзер уң яктагы кыз белән саубуллашырга кирәк булачак. Тын. Сәлам Зилә. Сәлам. Ошадымы сиңа Ранил белән бишергә? Бик тиз булды бит. Тагын Ник теләсәң әйдә. Рәхимит. Яласың моны. Әйе. Камердан уйлам. Дуслар, без Дилә белән саубуллашабыз һәм берничә мизгелдән Ранил үзенең ярын сайлап алачак. Әйдәгез, безнең белән калыгыз. Ранил, бер генә кыз калды. Хәзер син аны берничә мизгелдән күрәчәксең. Күпме сынаулар узып, син аның янына барачаксың. Һәм инде ул сиңа үзенең фикерен әйтергә тиеш. Сине ул сайлыймы? Фильмга синең белән барачакмы? Ул сиңа әйтәчәк. Хәзер мин аның янына барам, син пока син әлегә борылма. Ярат. Хәзер инде сырыячаксың, күрәчәксең безнең Дәринәне. Һәм әйдә, рәхимит. Дәринә, син әзерме? Әзер. Ранил, әйдә. Оба. Сәлам Дәринә, мин Ранил. Сәлам, мин Дарина. Минем белән очрашуга бара һәм якынрак танышырга ризамын. Риза. Һәм инде шуны әйтәсем килә, бөтен тамашачылар да күргәндер, шундый авырлыклар һәм шундый минем күңел өчен бик авырлыклар аркылы үтәргә туры килде. Һәм мин сәхнәдә булып каушамыйм. Дәринә, син бик шатың һәм мин бик шат минем белән очрашуга барган. Мин инде үз чиратымда менә бу җиңүчеләргә Ранил һәм Дәринәгә менә шушы чакыруны тапшырам. Бергә 5 мартта Мәхәббәт ул йөрәк эше фильмына барып кайтырсыз. Кинотеатрның арткы рәтләренә. Дуслар, шуның белән Гашыклар көненә багышланган шоу-биз тапшыру ахырына якынлашты. Үз мәхәббәтегезне эзләгез, үз мәхәббәтегезне табыгыз. Бары тик мәхәббәт безнең тормышны ямьле итә. Пока. Пока. Милли чәчәк студиясе зәвык белән җыелган гаҗәеп чәчәк бәйрәмнәре. Казан, Париж коммунасы урамы 19 йорт 239 32 30.